Безнең халкыбызда бик матур мәкаль бар. Кайда егыласыңны белсәң, шунда ширәм төшәп куяр идем диләр. Чыннан да шулай. Бу тормыш, бу язмыш ана шуның белән дә кызыклыдыр. Син иртәгәге көнеңдә нәрсә көтәсен белмисең. Һәр көн ул яңа ак кагаз бите кебек. Бүген безнең кунагыбыз бик тә кызыклы шәхес. Ул тамашачыларга бик яхшы таныш. Тамашачылар аны бик яраталар, ләкин аның язмышы һәр вакыт пәрдә артында кала бирә. Һәм менә без бүген аны тапшырыбызга кунакка чакырдык һәм бу пәрдәне бергәләп ачарбыз дип ышанып калам. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген безнең кунагыбыз бик тә кызыклы шәхес. Ул Әлмәт Татар дәүләт драма театрының әйдәп баручы актрисасы. Бик матур кеше дим мин аны. Чөнки яңа караган саен бит чыннан да күзләр суклана, күңелләр сөенә. Һәм бүген дә сез бу тапшыру кысаларында аның белән әңгәмәдән бик яхшы хатирәләр һәм бик яхшы хисләр алып калырсыз дип ышанып калам. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты Мәдинә Гайнуллина. Исәнмесез, Мәдинә? Исәнмесез, Әмирә. Бик шатбыз сезне күрүебезгә. Ерак араларны якын итеп инде бүген безгә кунакка килгәнсез. Икенче яктан караганда сез бит Казан кызы, сез Казанга өйгә кайтканга кайтасыздыр, шулаймы? Шулай, әйләнәм дә кайтам. Казанда тусам да мин үземне авыл кызы дип саныйм. Шулаймы? Чөнки мин авылда үстем. Дәвәни кочагында. Әнием икенчегә кияүгә чыккач та авыл кешесенә кияүгә чыкты. Анда да бала чагымызды. Шуңа күрә мин үземне авыл кызы дип әйтәм. Әнинди булсаң ул? Әниемнең тамырлары, нәселе Кама Тамагы районы Олы Карыйла авылына барып тоташа. Ай, матур җирләрендән. Әйе. Үземнең әтием Төп Казанныкы. Икенче әтием дип әйтәм инде, ул Лаеш районы Имәнкискә авылыннан. Ул безнең юл өстендә генә кала, бик матур авыл. Ул да мине үзенең канатына сыендырган авыл бүгенге көндә. Имәнкискә сезнең әтиенләр исән саумы? Беренче әтием дә яшьли мәрхүм булды. Икенче әтием дә мәрхүм булды, бик яшьли киттеләр. Әнием, Аллага шөкер, бүгенге көндә исән. Әле ярый әни бар. Әнигез кайда яши? Әни бүгенге көндә Лаеш районында яши, Имәнкискә авылында. Сез әни кызымы, яисә әти кызы булдыңызмы күбрәк? Мин дәвәни белән дәвәти кызыдыр дип уйлыйм. Нигәдер күбрәк. Нигәдер шунда күбрәк күңелем ашкына иде мин. Бала чагымда шунда. Нишләп болай? Ул менә хәзер инде үсә төшкәч сез бер анализ ясагыз бармы? Әйе. Бәлки мин әле бәләкәйрәк чакта, кичкенәрәк чакта аңлап та бетермәгәнмендер шушы тормыш фәлсәфәсен, ник болай булган соң бу дип. Менә үсә төшкәч, үзем әни булгач, менә әти әнинең ялгышын мин үземдә кабатлыйсым килми. Гаиләм тулы булсын иде, я Раббы, мин бүгенге көндә шуны телим. Һәм Алла сакласын, мәгәр мин балаларым белән үзем генә калам икән, балаларымны мин бер кайчанда әтисе белән сөйләшүдән тыймаячакмын. Менә миңа шул җитмәде. Миңа әти белән ата назын күрә алмадым мин. Үз әтиемне, мин икенче әтием миңа үзе булдыра алганча яратуын бирде, мин аңа сүзем юк, рәхмәтем генә бар. Әмма дә ләкин миңа балачакта әтиемнең назы, әтиемнең күзләре җитмәде. Аның белән мин урамнан җитәкләшеп барасым килде, башка балалар белән барган кебек. Әтине бит мин күрмәдем. Миңа 2 яшь булган әниләр аерылышканда. Һәм шунда мин үземә ниндидер бер идеал ир атның портретын ясый идем. Минем әти шундыйдыр дип. Мин бит аны хәтерләмим инде. 2 яшь чактан әллә ни төсмерләмим дә. Әмма дә әти минем елга портында капитан иде. Шунда барганда әни белән Кама Тамагына кайтабыз Метеор белән. Шунда минем яныма гел бер ир кеше килә иде. Матур шундай. Һәм әни нигәдер мине алып китә иде аны, йөгертә. Әни, нишләп без йөгерәбез дип әйтә идем. Юк, анда бер абый килә. Ул абый белән сөйләшергә ярамый. Ул минем әтием булган. Менә мин бер кайчанда бу адымны ясамас идем. Әни буларак. Мин әниемне гаепләмим. Бәлки аның ул вакытта
таңа үзенең ниндидер үпкәсе булгандыр. Әйе, мин аны да аңлыйм. Чөнки баланы бит һәр кеше үзе ничек тели шулай тәрбияли. Һәм аны хата да дип әйтеп булмый, чөнки ул аныкы. Каршыда килеп булмый. Әнинең тормышның күзаллавы минем белән аралаштырма, бәлки шулай яхшырак булыр дип уйлагандыр инде, бәлки, белмим. Әни белән сөйләшкән юкмы бу темага? Әни нигәдер читләп уза бу теманы. Аның сөйләшәсе килми. Әмма дә ләкин мин шуны аңладым тора-тора, чөнки мин үзем Казанда, Казан мәдәният сәнгать академиясында укыганда, башта мин тулай торакка урнашкан идем. Әтине бит мин 18 яшымда гына күрдем беренче тапкыр. Без хәзер инде әти килеп төште, беренче очрашулар килеп төште искә. Әтнәнең театрның режиссеры Рамил Фазлыев, ул вакытта ул миннән берничә курс югары укый иде. Ул Елга портында, Омикларда хезмәт итә иде инде. Студентның акчасы юк бит инде, күпмедер дәрәҗәдә акча булсын дип эшкә кергән инде. Шулай туган көнне чакырга булды. Омикка бардык. Мин беләм, әтинең Елга портында эшләгән, һич кенә дә уйламаган идем. Рамил аны да чакыргандыр дип. Чөнки анда бик күп капитаннар иде. Шулай итеп киреп утырдык өстәл янына. Ул вакытта миңа 18 яшь кенә. Шуннан озын гына кирфекле бер ирад. Әйдәле чыгыйк әле, сөйләшик әле ди. Һәм әлдә хәтерлим. Әти минем русча сөйләшә иде. Ул шулай куллары белән палубның тимеренә тотынган. Мин күрәм, аның куллары ничек дерелдәгәнен. Больше здесь не появляйся, диде ул миңа. Мәйтәм, ни өчен? Сез миңа кем? Төнлә белән ди. Сиңа бит әле ди 18 яшь кенә ди. Мәйтәм, булса ни? Ул вакытта бит инде яшүсмер чак. Шунда әти әйтә. Мин сиңа кат итеп тә әйтә алам, чөнки мин синең әтиең ди. Һәм шунда бик зур пауза булды. Чөнки мин аны аңламадым. Мин беләм әти дип. Әмма дә ләкин мин бала чактан хыялланган әтиемне күрсәм, кочагына барып асылыныр идем, кочаклар идем, бит шуннан үбәр идем дигән әйбер булмады. Һәм шунда куен кесәсеннән паспортын чыгарды. Син ышанмыйсыңмы ди? Мин бит синең әтиең, менә кара. Минем исемем Фәрит. Менә мин Әмиров. Риза улы. Кара әле, менә сиңа әниең әйткәндер бит. Әмма дә ләкин мин көткән очрашу булмады. Шуннан ул ничектер үзем дә йомшарып киттем инде, әти бит инде. Шуннан әллә минем кәефне күтәрәсе килепме? Әйдәле, мин сиңа пароходымны күрсәтәм. Син бит әле аны күргәнең юк дип. Әйдә, аннан киемнәреңне ал, җый, сумкаңны ал, киттек ди инде. Шулай итеп, ышынып кына сумкаларымны алдым да Омиктан киттем әти белән. Нигәдер әти артта кала миннән. Анда хәзер дә хәтерлим, Елга портында баганада утлар яна. Һәм нигәдер шул утка җиткәч ул артка кала. Шуннан борылып карадым да, әйтәм, нигә сез артта каласыз? Мин сиңа карыйм. Синең йөришең дә ди, синең фигураң да әниеңнекенә охшаган ди. Димәк бит ул әнине юксына. Ул вакытта инде аның үзенең гаиләсе бар иде, соң гына өйләнгән инде ул, берничә еллар узгач, 10 еллапмы вакыт. Шулай да шунда мин аңладым, аларның арасында мәхәббәт булган. Әни бик яшь булган. Әни 18-дә кияүгә чыга, 19-да мине таба. Һәм анда яшьлеге, җүләрлеге булган. Кызып киткән чакларга. Кызып киткән инде. Шул шундый чакларга туры килгән. Әмма дә ләкин әнинең бүгенге көндә мине әйткәнен хәтерлим. Хәзерге акылларым булса, бәлки бөтенләй башка төрле булган иде дип куя ул. Үкенми ул. Әмма дә ләкин шундый сүзләр әйтә. Менә шушы очрашудан соң әти мине үзенең өенә хатыны белән таныштырды. Алина исемле кызы бар иде, сеңелем. Аның белән таныштырды. Һәм мин аларның йортында яши башладым.
квартиралар, фатирларында. Һәм шунда нигәдер менә өйдә кеше булмаган вакытта ул йокы бүлмәсенә керер иде дә сорый иде. Мин бит инде ял көннәрендә авылга кайтып йөрим. Аның меңләгән сорау иде. Әниең үзгәрдеме? Ул һаман шундыймы? Аның чәчләре нинди? Менә ул шундый сүзләр әйтә иде. Һәм мин аңлый идем, алар шулай нык бер-берсен яратканнар. Әнигә кайтсам, әни сорый иде, ул үзгәргәнме? Чәчләре агарганмы? Әни сорыйдыр иде. Бәлки ул кызыксынып сораудыр да, әмма дә ләкин мин бала буларак, алар арасында олы мәхәббәт булганын сиздем. Бәлки мин аны үземчә күзаллаганмындыр. Менә шулай итеп. Димәк, менә бу әби бабайга тартылу, ул бабай ниндер идеал кебек идеме сезнең өчен? Бәлки шулай булгандыр. Идеал гаилә, әби дә бар, бабай да Әби дә бар, бар, бабай да бар, иртә белән торасың, җылы мишкә ягылган, камыр исе чыккан, бергә шәйләп. Аннары бит ул әле минем үземнең оныкларым юк, но дәвәти дәвәнләрдән, әби булган кешеләрдән ишетәм, онык бит ул баладан да кадерле була икән диләр. Шуңа күрә мин аларга бик кадерле булганмындыр, чөнки мин бит беренче онык аларның. Шуңа күрә алар мине бик якын иткәннәрдер. Әти белән әни дә инде алар иртә аерылышкач, анда башка гаилә булгач, алар минде күбрәк үзенең назын биргәннәрдер дип уйлыйм инде. Бәлки ятимлекне туймасын дипме, алар инде булган мәхәббәтләрен, яратуларын миңа бирергә тырыштылар инде. Синең тагын туганнарың бармы? Әйе. Менә әйтеп уздым инде, минем әтинең башка хатыннан Алина исемле сеңлем бар, һәм икенче әтиемнән 2 энекәшем бар. Бүген көндә без бик аралашабыз, бик җылы мөнәсәбәтләр безнең. Шуңа күрә мин инде бик Туганнарга бай. бәхетле саныйм инде үземне шул яктан. Ул яктан. Аралашу бит ул үзе бәхет. Шулай, шулай. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз актриса, Әлмәт Татар дәүләт драма театрының әйдәп баручы артисты Мәдинә Гайнуллина. Мәдинә, театр белән кызыксынуың нәрсәдән башланды ул? Әнидән. Әни үзе гомер буе артистка буларак ялланган. Һәм әйе, минем апалар, алар 5 кыз, әниләр, сеңелләре инде әнинең алысы. Алар барысы да матур җырлыйлар. Алар иҗади, менә шундый биргә яраталар иде инде. Менә мәдәнияткә тартылганнар иде. Һәм әнинең артистка буласы килгән. Һәм ул әллә анадан күчкәндер дип уйлыйм инде. Нигәдер менә мин артист һөнәрен сайладым. Мин Илдар Хайруллинның курсларына йөреп алдым да, әйбәт кенә итеп укып чыктым. Укырга кирдегез инде. Укырга кирдем. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университеты, Улакта академияда инде. Нинди факультетка кирдегез? Театраль факультетка. Наиля Абайдунаев, Илдар Хайруллин һәм Миләүшә Закирова курсында белем алып чыктым. Шуннан соң инде направление буенча мин Әлмәт театрына эләктем. Бу иң баштан ук шул Әлмәт театры өчен җыелган курс идеме? Әйе. Димәк, син белдең Әлмәткә китәсеңне? Әлмәткә китәсемне белдем. Андый менә Казанда каласы, Казан театрларында унисы дигән андый уйлар булмадымы? Ул һәрбер студентның, һәр шәкертнең була торгандыр инде. Казан каласында, башкалада, әле үзем дә Казан кызы буларак, минем дә әлбәттә Казанда каласы килү теләге булды инде ул. Әмма дә ләкин китер алдыннан Марсель Хакимович бүлмәсенә чакырып әйткән иде. Син әле яшь, Әлмәткә барып кайт, 1-2 ел эшлә, үзеңә тупла, бөтенеберне тәҗрибә ал. Аннары мин сине кире алам дигән иде шул вакытта. Калынды Әлмәттә. Ошаттым мин ул шәһәрне. Шул кадәр рәхәт, өйдәге кебек рәхәт анда. Башта ияләшә алмыйча интеккән идем. Юк, мәйтәм, мин китәм, Казаныма китәм дип йөргән идем. Шулай итеп Әлмәттә калдым. Хәзер Казанга киләм дә, тизрәк теге тынычлыкка кайтасым килә. Өемә кайтасым килә. Казанга мин монда менә ниндер кайнар өчен, Казан өчендә кайнау урыны бу. Энергия алыр өчен киләсеңме? Энергия чыганагыда инде шулай. Әйе, шуның өчен киләсең.
Барыбер Казан тарта инде мине, туган шәһәр булгач, ул барыбер тартып тора. Монда дуслар да күп инде. Дуслар да күп, әйе. Ул бит инде Казан ул Әлмәттә яшәүчеләрне түгел, ул бөтен дөньяда яшәүче татарлар үзенә тарта торган ул бит инде. Үзәк. Йөрәге, Татарстанның йөрәге. Әйе, татарларның йөрәге шунда. Әлбәттә, аңлашыла торган хисләр. Һәм менә син беренче тапкыр Әлмәткә барып төштең. Менә шул Әлмәттә. Мине әти алып килде. Әлмәткә үзенең машинасында. Берничә сумкам булгандыр инде минем анда. Дәвәти миңа нигәдер уклау биреп җибәрде. Уклау, чөнки ул камыр ризыклар ярата иде. Мин ирәнсен дигәндер инде, камыр ризыклар пешерсен дигәндер. Әлмәткә килеп төштем, тулай торакка урнаштым. Кызлар белән таныштым, коллектив белән бик җылы кабул иттеләр. Үзебезчә бик рәхәт коллектив театрда. Һәм инде мин аларныкы булып китә башладым. Аннары беренче спектакльләрең нинди? Беренче спектаклем миңа шулай ышанып тапшырдылар. Ак калфакта Хәмдия ролен уйнадым мин. Фәрит абый Бикчәнтәев үзе килеп, мине вотка кертте. Ул аның спектакле иде, ул куйган спектакль иде. Менә шулай итеп, миңа бик зур өметләр баглап, мин инде коллективка шушы ролем белән кирип киттем. Һәм мин аларның йөзенә кызыллык китермәдем дип уйлыйм бүгенге көндә. Тырыштым инде, чөнки минем блат та булмады. Тигендә утыручы абыйлар да, апалар да булмады. Үз тырышлыгым белән сәнгатькә, театрга булган яратуым мине шәхес ясады дип әйтсәм дә ярый. 20 ел була бит инде, шулаймы? 20 ел театрда эшләвемме? 2001 елда килгән идем. Шул 22 ел була. 22 ел була бит инде. Әйе. Субханалла, бит инде шактый вакыт 22 ел. Ярты гомеремне бирдем инде. Һәм менә бүгенге көнгә хәтлек синең образларың алар һәр вакытта беренче пландагы героинялар. Юк, беренче планда гына түгел. Ничек бәлкем ул спектакльләргә күз уңында булган. Миңа шулай тоеладыр бәлкем. Мин икенче пландагы рольләрне бик яратам. Шулаймы? Беренче планны әлбәттә, аны без бөтенебез яратабыз. Икенче пландагы рольләр менә миңа башкача ул, менә башкача бирелә ул. Аның өстендә мин әле хәтта күбрәк тәшлим. Чөнки икенче пландагы роль белән халыкның исендә калдыру өчен күбрәк эшләргә кирәк. Шуңа күрә театр инде ул минем өчен, белмим, шундый икенче өем дип әйтсәм дә бик баналь тоелыр. Театр ул миңа дөнья күрсәтте. Мин үз гомеремдә дә бармаган җирләргә бардым. Театрыбыз җитәкчесе Фәридә Багыс кызына да зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Чөнки ул безгә артистларга дөнья күрсәтә. Илләр күрсәтә. Әле менә дөньялар гына шулай булып куйды, хәзер бик йөреп булмый. Алга таба ачылсын иде. Ишекләр, тәрәзәләр дип әйтергә кирәк. Еш кына менә шушы Канафидә, еш кына безнең артистлар да булалар. Алар диләр, менә минем шундый торгынлык чоры булды, тәнәфес чоры булып алды дип. Менә синең андый чор булдымы иҗатта? Иҗатта андый чор булмады, әмма мин 1 ел сорап алдым үземә ял. Сез ышанасызмы? Ни өчен? Ардыгыз? Аның сәбәпләре дә бик күп инде. Аның бөтен сәбәпләрендә бәлки әйтеп бетергә дә ярамыйдыр. Әмма дә ләкин менә гастрольләрдә элекке безнең затлар артистларыбыз, инде олы артистларыбыз, алар ияләшкән булган, бит гастрольләргә. Алар 3 ай гастрольгә чыгып киткәннәр. Бүгенге көндә бит андый әйбер юк безнең, 3 ай өйдә булмау дигән әйбер. Күз алдына китереп булмый. Әле минем тормыш иптәшем дә иҗат кешесе түгел, театрда эшли торган ират түгел. Шуңа күрә аны да аңларга була, балаларын да аңларга була. Беренче иң зур гастролем 22 көнлек иде. 22 көн мин гастрольдә булдык. Татарстан районнары буйлап иде ул. Зифа Кадырның Синсез килгән язлар спектакле белән йөрдек. Һәм аннан соң идә 2 көн тордым микән, мин инде Армениягә ачтым. Аннан кайттым, 3 көн тормадым, тагын фестиваль. Һәм менә бу минем әзгенә какшатты. Ничектер тамырларымны какшатып алды, чөнки гаиләдә дә тынычлык кирәк, балаларга да әнинең яратуы кирәк, тәмле ризыклары кирәк. Һәм мин сорап алдым аны. Мин ул ялны 1 ел буе эшләмәдем дигән сүз түгел, фестиваль спектакльләргә алмавын сорадым.
әзрәк спектакльләрдән мине бушатуларын сорадым. Бөтен спектакльдә дә мин генә булырга тиеш түгел, безнең бик яхшы, бик талантлы яшьләребез бар. Балалар спектакльләрендә уйнаган рольләремне яшьләргә бирдем барысында, чөнки һәрбер әйбернең үз вакыты. Һәрбер рольнең үз вакыты. Әмма дә ләкин яшьләргә дә бит каядыр тәҗрибә тупларга, каядыр көч кирәк. Ул бит инде шул балалар спектакль аша чыгасың. Чөнки әгәр дә баланың күңеленә үтеп кера аласың икән, шулай балалар аларны алдап булмый. Шуңа күрә өлкән дикторна минусында тамашачы буларак уйнадылар бит инде дип тә кул чабып утырган. Кай чакта инде шуннан да чын күңелдән бирелеп кул чабып. Бала чага ул шоса гына. Аннары мин үзем шундай артистка Зәмирә. Мин менә эшлим икән инде, мин аны эшлим. 20-200% бирәм үземне. Жәлләмичә эшлим мин үземне. Менә бу 22 көн гастрольләргә йөргән вакытта дип әйттегез бит инде. Шуннан да ирегез тарафынан аңламаган чаклар булдымы? Була инде әлбәттә Зәмирә. Гаилә булгач барысы да була әлбәттә. Әмма дә ул мине аңларга тырыша. Чөнки әгәр дә ул мине бүгенге көндә аңламаса, мин 22 ел сәхнәдә басып тормас идем. Әлбәттә. Шуңа күрә мин аңа бик рәхмәтлемен. Мин кайнана дип әйтә алмыйм Зәмирә. Әни, икенче әнием. Әнигә бик зур рәхмәтлемен бүгенге көндә. Чөнки менә ялыйм инде хәзер. Нишләп? Яламыйм дип килгәнем, ялата инде ул. Чөнки әни дигәч, менә миңа Илдарның әнисе кебек шундый хатын-кызлар килеп баса күз алдыма. Аның әнисен, менә белмим, аны кем тәрбияләгәндер. Нинди кешедер ул Алиха. Ул мин гастрольгә китсәм балаларны карау өчен. Төнге 12дә мин әнигә шалтыратам икән. Әни, мин чыгып китәм хәзер. Кил балаларны карарга дип. Йөгерә дә килеп җитә. Нәрсә белән килим дип тә әйтми ул, бернинди сорау бирми ул. Ул минем өчен бүгенге көндә үрнәк хатын-кыз. Бик әнигә ошыйсым килә минем. Шундый үрнәк алып, һәм менә олыгайгач, менә минем нәкъ шундый әби буласым килә. Менә киленнәремә мин бит инде аның килене, аннары бит кайнана да килен туфрагыннан диләр. Һәм минем олыгайгач, менә нәкъ әни кебек. Ул бернинди гаилә эшенә тыгылмый. Бернинди сорау бирми ул. Ул күздән аңлый, бер караштан аңлый ул. Менә шул. Шуңа күрә күңелем тулды. Шундый буласым килә, шулай булырга насыйп. Эш малай бит әле ялыш. Эш малай. Әнинең дә эш малай бит. Менә минем тормыш иптәшем өченчесе. Алар Илһам, Ильяс, Илдар. Менә әни аларны бер үзе аякка бастыра. Әтиләре кырысрак кеше була инде. Әлдә исән инде ул. Кырысрак кеше була. Әни 27 яшендә була, аерылганда. Кияүгә чыкмый, тормышка чыкмый. Шушы балалар кеше булсын дип көне-төне эшли. Оператор булып эшли, басуларда йөри. Менә моннан кар йырып, аякларын ишетеп, кулларын ишетеп. Һәм аның балалары шаккаткыч кешеләр. Аларның тәрбиялекләре эчмиләр дә алар, тартмыйлар да алар. Алар шул хәтле хатын-кызга хөрмәт белән карыйлар. Теге күреп үскәчтен ничектер әйтеп торам бит, хатаны кабатлыйсы килми. Тырмага басасы килми. Кабаттан ничектер әти-әниләрнең ялгышларын кабатлыйсы килми. Менә бөтенләй башкача тормышка карыйсың икән. Һәрбер кеше әлбәттә. Язмышын бит инде ул үзе сайлый, үзе тудыра, үзе җимерә, үзе булдыра дигәндәй. Һәр кешенең язмышы үз кулында. Булдырып дисәң, булдырып яшисең. Һәм кемгәдер үпкә саклау да дөрес түгел.
һәрбер тормышта сиңа Аллаһ Тәгалә биргән минуслардан плюслары була аның. Ул булай гына бирелмәгән язмышта. Шул плюсларны табып, ни өчен менә минем булай булды? Ул миңа сабак булган. Шуңа күрә алдагы тормышлар рәхәттә булсын, матур булсын. Эфирдә язмыш тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз Мәдинә Гайнуллина. Мәдинә, менә шушындый кайнанаң, шундый җылы сүзләрдә сөйлисең, һәм бик сирәк кешеләрдән ишетергә туры килә кайнанасы турында җылы сүзләр. Һәм менә шундый уй үтте башымнан. Кеше булыр өчен әллә нәрсә кирәк түгел бит. Кеше булыр өчен башкаларны хөрмәт итәргә генә кирәк. Шулай. Һәм ирең белән кайда таныштың син? Сөйләле. Ирем белән мин Камал театрында таныштым. Ул Студент вакытта? Студент вакытта без кеше залда диплом спектакль әзерлибез. Мин бит инде Әлмәт театрына кайтырга тиешле кадр. Һәм алар элеккеге директор Тамара апа Сөләйманов белән киләләр, безгә стипендия бирәләр. Театр хисабыннан инде. Һәм шунда аның белән Илдар килә иде. Ул анда механик булып эшләгән булган театрда ул вакытта. Һәм алар киләләр иде, ул мине шунда күреп калган. Әмма без аның белән, мин аны күрдем дә, шуның белән ул бетте. Һәм ул Казанга килгәч, ул вакытта бит әле телефоннар юк, хәзерге кебек. Кешене табырга авыр. Шулай итеп, ул служебный входтан алган минем телефон номерын, инекен, әтиләрнекен. Шунда шалтыраткан, мин бит инде репетицияда, ул вакытта без студентлар Камал театрында шөгыльләнә идек. Һәм шалтыратып әйткән, мин Илдар идем, Мәдинәне күрәсем килә, шундый адрес буенча килә алмасмы икән дип кенә әйтеп калдырган. Һәм шунда мин кайттым соңгына, һәм миңа әтинең хатына әйтә инде. Шундый Илдар Әлмәттән килгән ди, сине очрашуга чакырды ди, син бар инде ди. Шулай иттереп, әйтәм, мин бит аны белмим дә, бармыйм, мин ул очрашуга бармадым. Һәм еллар узгач, туйдан соң Илдар әйтә, шул вакытта очрашуга килгән булсаң, мин сиңа кияүгә чыкмый, өйләнмәйдем ди. Нәрсә кирәк булса? Ирләрнең психологиясе. Әллә сынап караганмы инде? Нәрсә булды очрашуга адреска? Мин әле һаман да сорау әле бу. Ни өчен әйтәм шулай дип әйттем икән бу миңа дип. Бик кызык. Инде аннары ничек таныштыгыз? Аннары Әлмәт театрына килдем. Әлмәт театрында. Ул инде механик булып эшлидеме ул вакытта? Ул вакытта эшли театрда, мин килдем. Һәм бит инде без эшкә гариза язабыз, эшкә урнашырга. Шул вакытта ул сорады миннән, сез Казанга калам дип язасызмы? Әлмәткә эшкә урнашам дип язасызмы? Нинди сәбәпләр белән йөрисез безнең театрда дип сорады. Әйтәм, эшкә урнашам. Шуннан ярар, сез һәркая кайтасыз, мин сезне кайтарып куям дип, менә шулай. Язмышлар, менә тормышлар ничектер менә шулай әйләнде инде. Ул вакытта ул аның ак ака машинасы иде. Театрның каршысыннан барам, минем биек үкчәле туфлилар, аппак чалбар, аппак пиджак. Барам шулай, яныма ака машинасы килеп туктады. Аппак. Әйдәгез инде, алып кайтам, тулай тракка кайтасызмы? Юк, мәйтәм, ничек инде теге белмәгәндә кешенең машинасына утырып китү. Белмим, элек ул вакытта шулай тыйнаграк булганмысың инде, без белмим нәрсәдән килгәндер ул, әмма дә ләкин мин аңа утырмыйм дидем. Шулайдыр инде, башкаладан килеп, мондый машиналарга гына утыру юктыр инде ул диде. Мин ат арбасында да йөргән бар, миңа бернинди дә мәйтәм айырмыйм мин машинаның да төсендә, маркасында мәйтәм. Миңа айырма юк дидем дә, кирдем дә утырдым. Шулай итеп Мишәр егете мине алдады. Менә шулай итеп мин аның машинасына утырдым да, без аның танышып киттек, сөйләшеп киттек. Бик төпле егет, бик ныклы егет булып күренде ул миңа. Һәм ул миңа 3 айдан кулымны сорады. Әйтәм, белеп тә бетермисең бит син мине. Мин дә сине белеп бетермим дим. Мин сине
Білем деймін, сені аңладым, сен менің кіші дейді. Шулай айтып, біз 1 елдан үйләніштік. Бір артлы, матур, бахадырда егетләребез дөньяга туды. Бүгінгі күнде 3 егет үстереп ятабыз. Субханалла. Неше яшь малайларга? Алысы Илданыма 20 яшь. Ой, 20 яшьлек малайың бармы инде? Әйе. Ой, Мәдинә. Субханалла. Икенчесенә 18 тула. Кішкене малайыма 14 тула инде. Егетләр без Паспорт алабыз. Зур инде егетләрең. Егетләр. Менә егетләр белән бәби көткән вакытта бар тукталып торырга туры килгәндер бит театрдан. Тәнәфессез булмады. Юк дип әйтсәм дә була. Шулаймы? Әле мин беренче баламны йөкле булганда ук Казаннан киткәндә, хәтерләсәгез, Камал театрында Туфан Миңнуллинның Шәҗәрә спектакле бар иде. Әйе. Мин анда Минбәли Габдуллин белән уйный идем инде. Парлы рольдә. Шунда аны ТНВның тарихына, архивына төшерергә кирәк иде. Шулай итеп, минем балам туганы көтеп торды. Шамил Зинурович, үзең төшәсең инде, үзең уйнагач дип, балама. Шулай да Камал театрында уйнадың булып чыга, шулаймы? Әйе, 3 ел. Уйнадың Камал театрында. Әйе. Нишләп калмадың соң? Менә шулай Марселя миңа тәҗрибә туплады диде. Аннары мин сине алам диде. Миңа бит алар. Син студент вакытта уйнап йөрдең буламы? Әйе, студент вакытта уйнадым. Аңлашылды, аңлашылды. Бәлки алай яхшырак та булгандыр, Зәмирә. Мин бу хакта күп уйладым. Чөнки барсы да өстә язылган. Аллаһы Тәгалә миңа якты юлны шунда күрсәткән. Шулай. Әйе. Тормышның матур төсләрен ул миңа менә шул шәһәрдә күрсәткән ул миңа матур төсләрен. Чөнки тормыш иптәшем, балаларым, кайнанам, ул мине бүләкләгән. Әйе. Ул бит әйтәләр, без еш кына ябылган ишекләргә карап борчылабыз, ачылганын күрмәйбез дип әйтәләр бит әле. Берсе ябылса, икенчесе ачыла бит аның. Бәлки монда минем иҗатым ачык булгандыр. Ул шәһәрдә миңа иҗат та, гаиләнең ишекләре дә ачык. Хатын-кыз өчен мөһимме гаиләдә тынычлык булу менә? Әлбәттә, мәсәлән, миннән сораса, мин мөһим дип әйтәм. Ләкин кайбер кешегә бәлкем рәхәтләнеп театрда уйнар өчен, аңа театрда булу җитә. Мәсәлән, гаиләсендә нәрсә булса да, мөһим түгел. Ул барбер менә ул барбер уланы өстен күреп уйный. Менә синең өчен менә бу театр һәм гаилә мөһимме шушы гаиләдәге атмосфера синең өчен? Бик мөһим, Зәмирә. Чөнки менә әйтәләр бит, яши генә акыл керә. Яши генә бу хакта уйланасың. Менә телевизорлардан карыйбыз, әйме, Ырсыфсырның ат казанган халык артистлары бүгенге көндә ничек яши? Чөнки алар бүгенге көндә бар тик карьер дип кенә яшәгәннәр, бүгенге көндә алар ялгыз нинди дәрәҗәдә начар яшиләр дип әйтәм. Шуңа күрә менә андый булу куркынычы бар, гаилә булмаса. Әгәр дә син тормышыңда иҗат кына үзеңне иректә генә тотып яшәсәң, ылыгайгач нишлисең? Ул ылыгайганы уйламыйсыңдыр бит инде. Ул вакытта уйламыйсың инде. Әлбәттә уйламыйсың. Әмма дә ләкин гаиләң булгач, өйдәге балансны саклау әлбәттә ул хатын-кыздан. Менә өйдә, мәсәлән, нинди дә булса, күңелсезлек булса, әйтик, әрләшеп килдең ди инде. Була бит инде ул тормышта. Ул менә сәхнәгә чыккач, ул камашаулыймы уйнарга? Зәмирә, нигәдер менә мин шундый кеше имем. Менә минем өйдә кала да, театрга кергәч, онытам. Репетициям бетсә, ул кабат минем башлана. Менә мин шундый кеше. Мин үземнең кәефемне эштә чыгару дөрес булмастыр дип уйлыйм да. Ул бит дөрес булмаганны аңлау бер хәл, ләкин контрольдә тоту икенче. Контрольдә тоту кирәк әлбәттә. Контрольдә тотырга тырышам. Әлдә баягы социаль челтәрләр бар бит инде, шуннан гына бер-беребезне күреп күзәтеп барабыз. Анда да образлар бит инде. Шулай дисеңме? Әлбәттә, мин кешеләрнең образлар дип уйлыйм. Менә мин мәсәлән шулай булып алып барам, ләкин мин әйтмәс идем, мин образ дип. Мин ничек бар шулай сөйлим, ничек бар шулай күрсәтәм. Юк, сөйләү бер менә без бит инде ничек дип әйтим. Менә сторислар куябыз бит инде без. Менә сторислар әлбәттә ул безнең бүгенге көндә бара торган әйберләр. Менә постлар язганда фотографиялар куябыз, ретушланган. Ул бит инде барыбер без ул бер караганда язмаларны бездә булмаска мөмкин. Мин аны образга саныйм. Менә постка элгән әйберләрне бу минем киләсе образым.
Менә бу минем үткән образым. Мин шулай карыйм. Сорауым социаль челтәрләр белән бәйле түгел, ләкин шуда кирип киттек без бу темага. Сорауым беләсең нәрсә иде? Менә социаль челтәрләрдән күзәтеп барудан әйтәсем килә. Тамашачылар да шулай уктыр инде, синең аккаунтыңны күзәтеп баручылар. Һәм сәхнәне дә, гаиләне дә тигез рәвештә алып бара алу, ул зур хезмәт таләп итә. Чөнки бөтен кеше дә алай булдырамы? Я ул артист, я ялгыз ул. Я икесе дә театрда, яисә сәхнәдә булсын, ул эстрадада булсын, әйбит. Ләкин менә шулай аңлап, гаиләдә дә шул тулы, канлы тормыш алып бару. Театрда да популяр булып калу, ул бит бөтен кешегә дә алай түгел бит, алай түгел бит ул чыннан да. Бу очракта инде мин тормыш иптәшемә рәхмәтлемен дип уйлыйм. Менә аның өлеше бәйле бетерәсез әлбәттә. Ә менә синең гомумән тормыш фәлсәфәң нәрсәдән гыйбарәт? Тормыш фәлсәфәм инде кабатлану булыр. Мин минуслардан плюслар эзлим. Мин эзләргә тырышам. Мин үземә каршы барам. Менә шундый авырлыклар аша үземне җиңеп эшлим. Менә минем тормыш фәлсәфәм шушы. Һәрбер минуста да плюс табырга була дисез. Була. Булай гына бирелми бит кешегә минуслар. Авырлыклар. Ул булай гына бирелми. Ә менә сез тормышта нәрсә эшләмәс идегез менә? Бернинди акчага да, бернинди менә мәҗбүрләүләргә дә карамыйча, нәрсәгә бара алмыйсыз? Нәрсә эшли алмас идегез? Бик күп әйбер эшли алмас идем мин. Алар бик күп. Мәсәлән, шулай бар бит инде менә әти-әниләрен картлар йортына илтәләр бит. Менә мин аны эшли алмас идем. Илдарның әнисендә, үземнең әнине дә. Әмма дә ләкин бит анда илтүнең үзенең плюслары бар ул кешеләргә. Аларга эшләргә кирәк, ипотека түләргә кирәк. Машина ипотекасын түләргә кирәк, балаларны мәктәптән алырга, кружокларга йөртергә кирәк. Чөнки ул әнисен, әтисен я карый алмый, ә бәлки аңа картлар йортында бәлки аңа эш тапкыр ашатырлар аны. Астын алыштырырлар, җыештырырлар, чиста күлмәк киер, ул бәлки өйгә ятканда караганда дим инде мин. Шушы минустан плюс табу ул Зәмирә. Менә шушы әйберләрне күз алыйм мин. Әмма дә ләкин мин тырышыр идем дип уйлыйм. Менә мин андый юлга бара алмас идем. Бер кайчанда. Алла сакласын. Алла сакласын. Шулай. Бу тормышта әлбәттә мин шушы сорауны бирәм дә кунакларга һәм үзем уйлыйм. Мен дөрес сорау бирәм микән мин? Чөнки бер вакытта да әйтеп булмый бит алдан. Кеше шул хәтлек Аллаһ Тәгалә астында йөри, Аллаһ Тәгалә шундый итеп китереп чыгарга мөмкин, менә син эшләмәм дигән әйбердә бәлкем шундый килер дә чыгар, шундый сорау алдына китереп бастырга мөмкин. Шулай бит инде. Әйтеп булмый, барысы да Ходай кулында. Шуңа күрә дә Алла сакласын. Бәхет синеңчә нәрсәдә? Бәхет гаиләдә. Гаиләңдә тыныч, гаиләңдә рәхәт булса, эшеңдә дә рәхәт була. Аннары тынычлык ул бит әле сәламәтлек дигән сүз. Шуңа күрә ниндидер менә баланс табып, өйдә хатын кыздан бит инде бик күп әйбер тора. Менә шушы өйдәге булган җылылыкны тудырып, аны какшатмыйча саклау. Менә шушы бәхеттер. Әгәр дә син аны эшли алсаң, димәк син бәхетле. Син бит бәхетеңне үзең төзисең. Шулай. Бәхет шундадыр дип уйлыйм инде. Бәхет әти-әниле гаиләдә үсү. Бәхет яхшы әти-әниле гаиләдә үсү. Шулай ук бәхет менә иртә белән тормыш иптәшең белән гөрли чәй ичү. Ул да бәхет. Шулай. Балаларың әти-әни дип йөгереп кайту, без кайттык дип. Шулай. Бәхет ул мизгелләрдә. Ниндидер менә кичкенә генә мизгелләр шундый зур бәхетне безгә бүләк итә. Шуңа күрә шул. Менә алдагы сорауга син үзең дә сизмәстән җавап бирдең. Әгәр менә театр һәм гаилә икесен алып барырга, чөнки син гаиләдә бәхетне күрәсең. Һәм әлбәттә менә шушы күңелеңдәге тулы гармония мөгаен сиңа театрда стабильлек сакларга ярдәм итәдер дип уйлыйм. Әлбәттә шулай.
ярдәм итә. Ә малайлар нәрсә белән шөгыльләнәсең? Егетләр минем бик йомшак күңеллеләр, алар шундый. Малайлар безнең зур малайыбыз Илдан юридик факультетны бетерде, укып. Бүгенге көндә эшли Елхов Транссервиста. Икенчесе механик бүлегендә укый. Бик транспортлар ярата инде. Әтисенә ошаган. Өченчесе әле кем буласын белми. Бик кичкенәрәк чагында кем буласың улым дигәч, мин әти кебек булам дип әйтә иде. Шуңа күрә әле ул үзе дә белми. Егетләребез әле үзен табу юлында. Бәхетле булсыннар, сәламәт булсыннар, иң мөһиме. Амин. Сәхнәдә нишләп тирижатны сайламаган, өчесенең берсе дә? Беләсезме, менә зур малаем театраль кружокка йөреп, Буратино дигән әсәрне куйганнар иде балалар театраль кружогында. Түгәрәктә. Шунда ул бик матур гына уйнады Пудель ролен. Сокланып утырдым. Кара әле артист бит, чын артист дип утырдым. Аннары әкрен генә аны ераклаштырдым. Нигә алай? Чөнки кирәкми. Кирәкми, бер артист җиткән иде. Башкасы кирәкми. Шулай Җегетләр булсыннар. Чын ир егетләр булсыннар. Тулы булсын. Гаиләне карый торган Әйе. шундый. Башка эш белән шөгыльләнсеннәр, башка һөнәр белән шөгыльләнсеннәр, дидем мин. Кыз алып кайту теләге булмадымы? Ничек инде булмасын, Зәмирә. Булмасын гына ул миңа караганда әле күбрәк минем Илдарымныкыдыр. Хыял. Әйе. Нигәдер насыйп булмадымы шунда минем энекәшем, мин кыз алып кайтам дип иргәндә, аларның өченчегә кызлары туды. Апа, без сезгә алып кайттык инде, ярар. Үлеп яратам шул Азалияны хәзер. Үз кызым кебек яратам. Бик. Теге әллә кыз булсын дигән теләктән соң шулай булды. Әйе. Инде хәзер уйлыйм, малайларымның иншаллах әле бер артлы кызлар тезелеп китер әле, Зәмирә. Әйе. Рәхәтләнерсең әле син, Алла берсе. Әйе, Алла берсе, Алла берсе. Бирсен Ходай, бирсен Алла. Насыйп булсын. Безнең инде вакытыбыз да тәмамланып килә. Шулай да бер сорау бирергә өлгерәм әле мин. Менә шушы яшькә җитеп, миндә булса үкенеч бармы күңелеңдә? Эх, дигәндәй бер. Бар. Бөлешә аласыңмы? Бөлешә аласыңмы? Минем менә үкенеч 18 яшькә хәтлек әтисез үземнең әтиемне күрердән мәхрүм булып яшәдем һәм шушы ата назын, ата яратуын белә башлагач кына, без бер-беребезнең кадерен белә башлагач кына, ул шушы якты дөнья белән хушлашты. Бик әз булды ул миңа. Ул миңа әти җитмәде. Менә бу үкенечле. Чөнки минем бит вакытым булган 18 ел. Булган, Булган бит. Менә ничек әйтәләр? Кешегә бирелгән вакытны урларга ярамый. Минем ул урланылган вакыт. Һәм ул минем күңелемдә бик зур яра булып уелып калган. Һәм ул җый бүген менә сыкырап торамы? Менә соң булмасын иде, Зәмирә. Шуны әйтәсе килә. Бигрәк тә һәр хатын-кызларга инде менә бу сорау. Балаларны әтиләре белән аралашудан шикләмәсеннәр. Әйе. Балалар гаепле түгел. Чөнки менә еллар узгачтын, алар аңлый. Балалар чакта балалар аңламыйлар, еллар узгач аңлыйлар. Һәм үпкә белдерә башларга мөмкин. Шулай. Юк, мин әниемә үпкәләмим, Зәмирә. Үпкәләмим. Чөнки ул язмышны шулай дөрес булыр дип, шулай төзеп маташкан инде. Үзенчә. Менә әти назын миңа икенче әтием бирде. Әмма дә ләкин ул да бит якты дөньядан китте. 55 яшеннән бигрәк яшьләр бит. Яшьләр. Үз әтиеңдә 55. Ikisi de 55 яшьтә. 59, 55.
Шулай яшь килеш киткәннәр. Әлбәттә, урыннары җмакта булсын, шушы синең искә алуларың рухларына дуга булып барып ирешсен. Инде ахырда тамашачыларга нәрсә әйтәсең килә? Нәрсә дип әйтим? Менә бүген сөйләгән сүзләр, ул бөтенесе дә инде безнең тамашачыларыбыз өчен сөйләдем бит инде. Нәрсәдер гыйбрәт булсын өчен сөйләдем. Беләсезме, кешеләрдән матурлык эзләргә кирәк. Чөнки әгәр дә син кешегә матурлыкны, менә кызганмыйча комплимент әйтсәң, ул сиңа мәңге белән кайта. Кеше кешедән нигәдер җылы көтә. Ә җылыны син башта үзең бүләк ит. Ул бит җылы сиңа кайта. Безнең күңелләребез җылы булсын иде. Мәрхәмәтле булсак иде бер-беребезгә карата. Дөньяларыбыз тыныч булсын иде. Ир-егетләребез исән-сау кайтсыннар иде. Амин, шулай булсын. Һәрберсенең гаиләсенә тыныч булсын иде. Балаларыбыз, безнең балаларыбыздан туасы балалар тыныч күк йөзенә карап яшәсеннәр иде. Амин, шулай булсын. Менә шул теләк. Амин, шулай Бәхетле булсын. булыйк. Бик матур теләкләрең, Мәдинә. Синең үзеңә дә иң изге теләкләр. Менә һәр вакытта да менә шушылай җылы кешеләргә җылылык өләшүче кояш булып яшәм. Чөнки сәхнәдә генә түгел, әле бит әле сәхнә, ул бит профессия, ул бит хезмәт, эш урыны. Әлбәттә әле зур сәхнә бар, безнең тормыш дигән зур сәхнә бар. Һәм менә анда да без инде башкаларга шул вакытта да менә син әйткәнчә җылылык өләшеп яшәргә тиеш. Рәхмәт бүгенге ихлас әңгәмәң өчен. Рәхмәт Уңышлар сиңа алдагы көннәрдә дә. Сезгә дә зур рәхмәт, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Инде чыннан да Мәдинәнең күңел җылысы сезнең дә күңелләрегезгә җылылык биргән икән. Без әлбәттә бик шат булырбыз. Исәнлектә очрашыйк. Сау булыгыз.